Екатеринбургтагы мөселман зираты шәһәрдә иң борынгылардан санала. Беренче каберлекләр 1880 елларга туры килә. Биредә сәүдәгәр Агафуровлар нәселенең 1917 елгы октябрь инкыйлабыннан соң да Екатеринбургта калган вәкилләрнең гаилә төрбәсе бар. Бөек Ватан сугышы елларында монда шәһәр госпиталендә вафат булган 53 солдатны җирлиләр. 2006 елларга кадәр биргә кеше аяк басмый, ул ташландык хәлгә килә. Борынгы зиратны югалтмау өчен шәһәрнең татар һәм башкорт иҗтимагый оешмалары өмәләр уздыра башлаган. Активистларны Екатеринбург эшкуары Олег Хабибуллин җитәкли. Один бы я, конечно, здесь ничего не сделал. Огромное спасибо всем тем, кто принимал в течение практически всего этого года участие в наших субботниках. Вот. И сейчас я даже, знаете, смотрю и поражаюсь, как нам за такое непродолжительное в общем, время удалось провернуть такую большую работу, потому что мы только леса кустарника, мусора вывезли где-то порядка 2000 кубометров. Еш кына шәһәр үзәгендәге 5 гектар җир мөселманнар һәм җирле хакимият арасында низак сәбәпчесе була. Ел саен өмәләр уздырылмаса һәм каберлекләрне торгызу эшләре башкарылмаса, биредә әллә кайчан берәр микрорайон яки сәүдә үзәге төзеп куйган булырлар иде. Борынгы мөселман зиратын саклау турында сөйләшүләр һаман да дәвам итә. Мы делаем все для того, чтобы это кладбище сохранилось, чтобы те могилы, которые имеют историческую, культурную ценность, им придать статус объектов культурного наследия. Мы над этим параллельно работаем. И у нас тут есть уже определенные, так скажем, достижения, как вот, допустим, по склепу, семейному склепу Агафуровых. Сейчас он уже признан как выявленным объектом. И следующий этап его включить в реестр объектов культурного наследия. Вот если все это мы сделаем, тогда с какой-то высокой степенью уверенности можно будет говорить, что действительно мы кладбище это отстояли. Бөек Ватан сугышы чорында Свердлов госпиталендә үлгән сугышчыларга торгызылган һәйкәл борынгы зиратны саклап калуда ярдәмгә килер дип ышаналар. Быел 9 май көне яңартылган мемориалга тәүге тапкыр чәчәкләр салдылар. Әлбәттә, вирус вакытында куркынычсызлык өчен монда беркем дә чакырылмады, шикләнгән кешеләр генә катнашты. Олег Хабибуллин рәсми чаралар белән генә тукталып калмаска уйлый. Мөселман зиратында батырлар каберенә күмелгән сугышчыларның туганнарын эзләү буенча да эш башларга ниятлиләр. Роза Диатуллина, Әлфия Габдушева, Татарлар, Екатеринбург.